my first time to be here in Russia and also first time to be here in Kazan. It's my pleasure that I'm been invited in this festival as a film director, and then my movie is also in nomination for the best documentary award. And the interesting thing is that yesterday I took a round in the Kazan, and then I met lovely people who were taking my photographs. I could see the city, a lot of historical architectures, monuments. So I really liked, you know. Kazan çok güzel. Görebildiğim kadarıyla daha henüz görmedim ama göreceğim. Süyünbike'yi göreceğim. Süyünbike kulesini, Kul Şerif Camii'ni göreceğim. Ben Kazan'ı biz İstanbul'dan Kazan'ı biraz biliyordum. Araştırmıştık. Burası çok tarihi bir şehir. Büyük bir şehir. Türk dünyasında çok büyük önemi var. Kazan'ın büyük şahsiyetler yetiştirmiş. Süyünbike, Sultan Galiyev, Musa Carullah, Musa Celil. Biz bunları tanıyoruz İstanbul'da, biliyoruz. Okuyoruz bunları. Для меня на самом деле это очень эмоциональная поездка, очень важная. Я впервые в Казани. Моя бабушка, которая меня воспитывала, ее родители из Казани. Поэтому для меня это город непростой. Я здесь ни разу не была, всегда мечтала доехать и рада, что я приехала. Поэтому я благодарна фестивалю. Без узбекистан традиции, ларма, без узбекистан милет, без узбекистан меденияты, без не соклаб яшергетиш, хем яналыклар узгарышер алар кирек. Минем ин зур денешим, ин зур хаялым. Бизнен милли кинематограф унушлы булсын, хем кинематографта яңа җүләр булсын. Он тугызынчы Казан халыгара мусульман кинофестивале ашык биш көн буе башкала тамашачысы һәм кунаклары төрлеләрдән килгән фильмнар карый ала. Жюри составы да көчле. Сенегал, Тунис, Грузия, Мисыр, Кытай, Марокко, Азербайджан, Сагуд Арабстаны, Төркия илләреннән дәрәҗәле кино белгечләре. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр, фестиваль кунаклары. Herkese biz Kazan'a her birimizde rahmet bildirip, iki şaptan rahip itegiz deyip eğitiriz. Bu yıl 44 ilden 712 qariza kilgen, şularının 52'si konkursqa soylap alıngan. Olar Aman, İran, Kırgızstan, Özbekistan, Kazakstan, Türkiye, Misır, Irak, Kıtay, Suriye, Marokko, Hindistan, barlığı 24 ilden. Mına step konkurstan tışta 60 film qararga mümkin. Emilli konkursqa 12 film kirgen. Yüzde 12 film kursatabız türlü plaşatkılarda. Мир кинотеатры, Корстен кинотеатры, хам Аймакс кинотеатры була. Хам быйыл бізнің яңалық, бу Кремльнің ішінде, біз ашық хавада көрсетәбіз күн сайын бір фильм. Хам енді бізнің ішінде Кремльнің шул көргәзме була. Туман кебек, мен көзім ашам. Быйыл Татарстан Республикасынан фестивальнең халыкара программасына 4 фильм кертелгән. Алар бөтен номинацияләрне дә кулашлый. Режиссер Талия Тахватуллинаның «Урындык» дигән кыска метрлы документаль фильмы бу дөньяда үз урыныңны табу турында. 5 ел шул хатын катавыр булды. Потом әкрен-әкрен генә соңрак уже менә тормышка уже коляскага елене башлагач, менә бүгенге көндә хәзер әйтәсем килә, коляскада да тормышны корып була икән, коляскада да бәхетле яшәп була икән дигән әйберне мин исбатлап киләм. Эшкә төшерүчләремне фильмдә әйбәт җиткерделәр, күренеп тора. Бу чын тарих, бу чын тормыш. Бу безнең чын кеше һәм аның чын проблемалары. Ә инде безнең ниндидер моңа өстәмә төшерелгән бию барында махсус язылган музыкалар, ниндидер студияда төшергән эшләре. Ул бары тик шул тарихны тагын да тирәнрәк күрсәтә. Мин Тимер белән татарча гына сөйләшәбез. Яна. Бу ни дигән сүз? Нигә телдә сөйләшәгендебез? Режиссер Нурания Жамалиның «Юллар чатында» фильмы милли конкурс программасына кертелсә, икенче кинокартинасы «Мин Тимер» һәм аның дуслары конкурстан тыш күрсәтелә. Ул балык бистәсендә төшерелгән. Фестивальгә тәкъдим ителгән күп кенә фильмнардагыча, монда да гаилә кыйммәтләре алга сөрелә. Мин бу фильмдә Рөстәм дигән геройны уйнадым. Ул инде безнең авыл егете, мин үзем дә авыл егете. Ләкин бер генә но бар. Рөстәм атта йөри белә. Ә мин үзем белмим. Шулай итеп, миңа Нурания апа
Отта йөрөгө үйрөнөсүң була дейди. Менин яштагы киши бул чындан да чын көңүлдөн ушулай биздин динге андан соң тууган тилибизге хурмат уйна турган кишилердин бирисин уйнарга туура келе энди. Токта бармысың бул дүйнөдө татарларды. Миллиондаган татарларды айкоосуң аларыбыздары. Мына ушул суроо келип турба. Бул фильмде. Мына бул фильмде мени бүтүн бурчуган маселелер кирди. Тил маселеси, биздин балдарынын тилни билмөөлөрү, ата-ана аналарынын мага карата битараф болуулары. Мындай көбүрөөк бул фильм балдар үчүн түгел, мен Тимир Хамаевдин достору ул эч өсүмөрлөр турунда эме, лекин бул фильм көбүрөөк биздин ата-аналар үчүн. Жакшылап иштесек, биздикилер Гитлерди да тизирээк жегерлер. Түзик. Фестивальда тамашачыны Нурихан Фаттах әсәре буенча Александр Далматов төшергән 44-нең май аенда фильмының үзеге белән таныштырдылар. Шулай ук иҗат төркеме белән дә күрешергә мөмкин иде. Бу сүз сөйләү түгел. Бу безнең тормыш, бу әтиләребезнең, әниләребезнең, әби-бабаларыбызның тормышы. Ул шулай булган һәм ул шулай булачакта. Һәм шулай бара да ул. Нурихан Фаттах исә яшәү мәйданын киң, зур киңлектә тирен итеп алалган зур шәхес. Безнең Янаул районында халык шагыйреннән дә ким шагыйрьләр юк. Чөнки безнең Янаул районы ул туган телен башка бөтен кеше биреп бетергән чакта да бирми сатмый торган район. Далматовның су әйбергә алынуы ул үзе батырлык. Мен аны менә шундап әйтәм. Чөнки ул әйбер чыккандан соң әле яхшы варианты да варианты булганда да Нуриханның башына күсәтләр бик күп төште. Аның әйберләрен тоткарладылар, бүтән нәрсәләрен басмадылар. Бу повестьне бер мәртәбә Идел Алмагында басылды ул, вакыт Алмагы иде ул. Бүтән бер мәртәбә дә басылмады. Казан премьералары программасында Озат Дәүләтшиннең Кыш урыны дигән фильмы да кергән. Моңарчы мөселман кинофестивалендә аның оператор буларак эшләре генә куелган иде. Бу юлы ул үзен режиссер буларак та сынаган. Мин Электанов бик яратам экспедицияларны, теге шул җиргә якынрак булырга ди. Шуңа күрә миңа шул бик якын да инде шул тема. Шул пещералар, путешествиялар, походлар. Быел халыкара мөселман кинофестивале кысаларында уза торган халыкара питчинг һәм төбәкара кинобазар Казан кирмәнендә үтте. Бу кино өлкәсендәге белгечләрне, продюсерларны берләштерә торган урын. Бирдә төрле килешүләр төзелә, проектлар имзалана. Һәркем үз кинопродукциясын тәкъдим итә. Үзебезнең анимацион сериалны без тәкъдим итәбез. Ул безнең Туган батыр исемле. Аның инде тизеры әзер, без хәзер инде әзерлибез сериал. Ул 24-нче елга безнең планлаштырылган. Аның сериаллары чыгачак, һәм шулай ук барлык федераль каналларда, региональ каналларда чыгарды бине без аны без бик өметләнеп калабыз. Безнең 3 телдә инде тизер чыкты. Ул инглиз телендә, татар телендә, һәм рус телендә. Шулай ук без аны китай теленә тәрҗемә иттек. Менә бу безнең татар халкының гырыф гадәтләрен күрсәтә торган, татар халкына хас булган, аның алтын йөзеге, алтын кашы дип әйтегәндә, Мәлдермештән Әлмәндәр мультфильмын күрсәткәндә, анимацион фильмны. Бу гомумән Татарстан Республикасында беренче тулыметражлы анимацион фильм, балалар өчен дә ул, балалар өчен дә, зурлар өчен дә. Әлеге фестивальдан без алла бирсәм, старт алып, киләчәктә республика буенча гомумән прокатка чыгырга теләгебез бар. Һәм гомумән безнең татар халкының гырыф гадәтләре белән татар халкына хас булган Әлмәндәр бабайга хас булган шаялык, аңа булган хас булган кызыксынучанлык, тырмыш сөйшәнлекне әлеге персонаж аша килгән кунакларга да менә татар халкы шундый ул дигәнне күрсәтергә теләгебез. Фильм, фильм, фильм. 19-нче Казан халыкара мөселман кинофестивалендә Татарстан кинематографына 100 ел тулуга багышланган чараларга да старт бирелде. Казан кирмәнендә махсус күргәзмә ачылды. Биредә төрле елларда кулланылган аппаратура, фотосурәтләр һәм башкалар алар аша Татарстан кинематографының үсешен күрергә була. Идел буенда беренче кино оешма Таткино 1924 елда теркәлгән. Аның хезмәткәрләре тырышлыгы белән 6 ай эчендә беренче татар милли кинотеатры ачыла. Соңыннан ул шатқы дип үзгәртелә. Нәкъ менә әлеге кинотеатрда Булат Батыр дигән беренче тулы метрлы нәфис фильмда күрсәтәләр. Быел аның чыгуына 95 ел. Булат Батыр фильмының 95 еллыгы.
Әлбәттә инде бу зур дата һәм кешеләргә бик кызык нәкъ менә шул фильмны карарга, чөнки 1928 елда бу зур экраннарга чыккан һәм бик күп илләрдә булган бу фильм Булат Батыр. 40 лап илләрдә күрсәткәннәр бу фильмны. Ягъни бу шул татар кинематографиясының бер җимеше һәм ул сакланган, без аны хәзер инде цифрага күчердек, бу заманча формат. Шуңа күрә аны күрсәтергә була. Нәкъ менә шул фильм безнең өчен этәргеч булды. 95 булгач инде әйдәгез шуннан башлап күп кенә чаралар үткәрик, 100 елга багышланган. Булат Батыр фильмын Казан тамашачылары һәм кунакларына да күрсәттеләр. Фестиваль барышында Казан кирмәненең җәмәгать урыннарындагы күргәзмә залында төрле елларда чыккан татар фильмнарын тәкъдим иттеләр. Моннан тыш ачык һавада да төрле чаралар үткәрелә. 19-нче Казан халыкара мөселман кино фестиваленең ябылу тантанасы исә 9 сентябрьдә Казан ратушасында планлаштырылган. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан.